Чаваш челги бурчухне тынже путмейнде. Кодаму мелис, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле. Исәнмесез? Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карыйсыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина. Бүгінгі тапшыру 9 май җиңү көне. Бәйрәм уңайыннан республикабыз башкаласында үтүче чаралар, сугыш чорында әдәбият һәм матбугатның әһәмияте хакында. Матурлыгы өчен бу көннәрнең кемнәр генә корбан булмаган. Исемнәрен тарих безгә үзе саклап килә ерак еллардан. 1941 елның 22 июнь иртәсе халкыбыз хәтерендә мәңгегә уелып кала. Шушы көнне илебезнең күген кара болыт каплый. Авырлыклар, югалтулар белән тулы 1418 көн һәм төн уза. Бу афәт бер генә гаиләгә дә кагылмыйча калмый. Ул яралар әле дә үзен сиздереп сыкрап тора. Бөек Ватан сугышы тәмамлануга 9 майда 78 ел тула. Ничә еллар узса да хәтер яши, хәтер мәңгелек. Бөек җиңүнең бөек шатлыгы еллар дәвамында буыннан буынга әби-бабадан онык-оныкчыкларга тапшырыла. Ватаныбызны саклап калган батырларның истәлеге йөрәкләрдән җуелмаячак. 1941 елда башланган Бөек Ватан сугышы 1945 елның 9 майында тәмамлана. Нәк шушы көнне Германия капитуляция актына кул куя. Бу СССР тарихында булган иң сөйнечле көннәрнең берсе була. Кешеләр җиңү шатлыгыннан урамга агыла. Әлеге көнне хәтта бер-берсен белмәгән, бер-берсе белән таныш булмаганнар да кочаклаша, күрешә, бәйрәм белән котлаша. 9 май кичендә Мәскәү шәһәрендә моңарчы күрелмәгән салют ясала. Шушы вакыттан 9 май дәүләт бәйрәме һәм ял көне дип игълан ителә. Җиңү көне ул барыбыз өчендә зур көрәштә халкыбыз күрсәткән намуслык, батырлык һәм ныклык билгесе булып тора. Бу көн безгә миллионлаган гомерләр исәбенә яуланган булуы белән бөек, изге һәм кадерле. Ватаныбыз өчен гомерләрен биргән бабаларыбызга без һәр вакыт рәхмәт хисләре белән яшибез. Бөек Ватан сугышы турындагы истәлекләрне, яуда катнашучыларның, тыл хезмәтчәннәренең сугышчан һәм хезмәт батырларын онытмау безнең бурычыбыз. Бөек Ватан сугышында җиңү көнен якынайткан халкыбыз батырлыгы турында бүген дә җырлар җырлана. Сәхнә әсәрләре иҗат ителә, фильмнар төшерелә. Режиссер Александр Долматовтан Нурихан Фаттахның 44-нең май айында әсәре буенча фильм төшерүгә алынды. Кинокартина туу мизгелләрен без дә күзәтә алдык. Татарстанның халык язучысы Нурихан Фаттахның 44-нең май айында дигән повесте, зур повесть түгел ул, 30 гына битле. Мине бер 7 еллар элек укыгач бик кызыктырган иде. Һәм мин аны кино итеп күргән идем. Чөнки монда кешенең, бигрәк тә хатын-кызның сугыш вакытындагы менә аның батырлыгы да, тылда эшләве дә, урман кисеүе, шул вакыттан язмышындагы авырлык, шундый зур осталык белән язылган. Һәм бу фильм ул бит инде гомум кешелек кыйммәтләрен пропагандалауга юнәлдерелгән. Тылдагы хатын-кызларга, миңа калса, аларга беркайчан да игътибар бирелеп җитмәде безнең илдә. Аларны зурлау, аларны хөрмәтләү, алардан үземнең ишеткән булды. Безгә игътибар җитмәде дип. Без тылда солдатлар кебек булдык дип. Менә шуңа күрә гади хатын-кызларның язмышы, аларны күтәрү, аларны күрсәтү, миңа калса, тарих өчен дә, безнең республика өчен дә, аннары татар киносы өчен дә бик кирәкле эш. Фильм Татарстанның Арча, Лаеш, Югары Сан районнарында төшерелә. Картинаның төп максаты яшь буында тарихка карата мәхәббәт тәрбияләү, шулай ук тыл хезмәтчәннәренең батырлыгын мәңгеләштерү. Актерларга килгәндә безнең татар кинода бер 3-4 көн кастинг булды. Андан Татарстанның барлык районнарыннан, барлык шәһәрләреннән безнең нинди театрларыбыз бар, шуннан артистларыбыз килде. Без инде әлбәттә уйнатып карап, берничә артистларны сайлагач, төп рольләргә сайлагач, яңадан ул артистларны чакырып, алар белән дә эшләдек. Шуннан инде үзебезгә кирәкле артистларны сайлап алдык. Хәзер менә съемкаларның кышкы өлеше бара. Аннары май айында булачак һәм дә җәй айында булачак.
Әлі бұл ішіміз мойыннан, Аллаға шүкір. 44-нің май айында фильмі Нурихан Фаттахның туына 95 жыл тулуға һәм Бүйік Ватан соғышында жеңуінің 78 жылдығына бағышлана. Мен бұл проектта бригадир Ғайзулы рөлін башқарам. Менің бригадада енді хатын қыздар ғана болып шыға, чөнки аларның иратлары, ерлері соғышта. Біз әйтек енді соғышны утын белән тәэмин итүче бригада қызлары. Ләкин монда шартлар бик авыр. 6 айга тикен алып килгән әйтик эшчеләрне, кызларны монда ел ярыма кадәр эшләргә туры килә аларга. Шартлар авыр. Эшләгән өчен көнгә 600 грамм гына икмәк туры килә ипи, әйбит. Ашау җитмәйне сүздә юк. Күп кеше, әйтик, халык Нурихан Фаттахны тарихчы буларак беләбез бит инде. Итин суакка сыра торган уллар әсәрләре аша. Аның менә бу 44-нең май айында әсәрен шулай зур масштабка тәкъдим итү, минемчә, бу бик кирәк иде безгә. Фильмда танылган артистлар белән бер рәттән театр училищесы студентлары да төшә. Тәҗрибә туплый тора, остара, мөхтәрәм сәхнә осталары янында шымара. Мин биредә инде шул урман кисүче хатынны уйныйм. Монда бит инде үзегез беләсез, бөтенесе төрле яклардан, төрле төбәкләрдән җыелган хатыннар. Менә төп героиняны яклаучы инде мин. Үземчә уйлап, режиссер белән бергә сөйләшеп, шушындагы хатыннарны бераз тәртипкә тотып, менә шундый бик көчле, һәрберсен менә тикшереп кенә карап кына йөри торган хатыр инде. Мине тыңлыйлар. Целый день, целый ночь орёт, спать не дает. А мы целый день вот бельден в снегу ходим, а ей бревно таскаем, родина помогаем, а вечером отдыхать не можем. Дөрес әйтә, дөрес. Да. 2023 елда Казанда җиңү көнен бәйрәм итүнең масштаблы программасы 140-ка якын чараны үз эченә ала. Анда концертлар, ачык һавада музейлар, истәлекле мәйданчыклар ачу, халыкара һәм федераль акцияләр бар. Шулай ук һәйкәлләрне, хәрби һәм туганнар каберләрен санитар чистарту оештырыла. Бюстлар, һәйкәлләр, стеллалар һәм обелисклар тәртипкә китерелә. Әлеге чараларның барысы да диярлек тарихи хәтерне саклауга юнәлтелгән. Җиңү көненә багышланган чаралар апрель уртасыннан башланды. Бу темага мәктәпләрдә сыйныф сәгатьләре, конкурслар, концертлар, күргәзмәләр һәм спорт ярышлары багышланды. Шулай ук 20 апрельдән Казанда Кызыл Канәфер бөтен Россия акциясе старт алды. Аны волонтерлар шәһәр урамнарында үткәрә. Эшләнгән акча ветераннарга ярдәм итүгә китә. 25 апрельдән республика башкаласында Георгий тасмасы федераль акциясына старт бирелде. 28 апрельдә исә өстәмә белем бирү учреждениеләрендә укучылар Ленин исемендәге мәдәният йортында җиңү варислары шәһәр иҗат фестивалендә чыгыш ясады. Чарага ветераннар һәм тыл хезмәткәрләре чакырылды. Алар өчен иҗат коллективлары һәм балалар сәнгать мәктәпләренең җыелма хоры чыгыш ясады. 2020 елда Казанга хезмәт батырлыгы шәһәре дигән мактаулы исем бирелгән иде. Казан 2 вокзалы янындагы сквер территориясендә әлеге югары исемгә багышланган стела төзелде. Ул 4 майда тантаналы төстә ачылды. Шунда ук Хәтер бакчасы халыкара акциясе дә кушылды. Аның максаты Бөек Ватан сугышы елларында һәлак булган һәр кеше истәлегенә агачлар утырту. Шулай ук 4 май көнне Муса Җәлил исемендәге опера һәм балет театрында бөтен республика ветераннары катнашында җиңүнең 78 еллыгына багышланган чара узды. 6 майда исә Горький Әмәт урманында квестлар һәм ачык һавада интерактив музей форматында бәйрәм оештырылды. Казан Кремлендә 1 май яз һәм хезмәт бәйрәме һәм 9 май җиңү көне алдыннан Татарстан рәисе Рөстәм Миңнеханов дәүләт бүләкләрен тапшырды. Чарада тыл хезмәтчәннәре, хезмәт ветераннары, сәнәгать предприятиеләре хезмәткәрләре, мәдәният, медицина, мәгариф оешмаларында эшләүчеләр, төрле һөнәр ияләре һәм меценатлар катнашты.
Сезнең һәр кайсыгыз ватанга һәм республикага хезмәт итүнең лаеклы үрнәге. Сезнең казанышлар Татарстан үсешенә хезмәт итә һәм илебезнең уңышлы киләчәгенә зур өлеш кертә. Без сезнең белән горурланабыз, дип мөрәҗәгать итте аларга Рөстәм Миңнеханов. Күп кенә иҗат әһелләре дә бөек җиңүне якынайту өчен үз өлешен керткән. Фронтовик композиторларга багышлап җиңү көне уңаеннан Милли музей тарафыннан күргәзмә оештырылды. Бүген Татарстан Республикасы Милли музейында җиңү симфонияләре дигән күргәзмә ачыла. Әлеге күргәзмәнең исеме шулай безнең очраклыгына сайланмады. Әлеге күргәзмә безнең Татарстаннан китеп Бөек Ватан сугышында катнашкан 6 композитор белән әйле булган әйберләр урын алган. Әлеге күргәзмәдә аларның иң кызыклары булып, әлбәттә, аларның сугыш чоры иҗатлары, тормыш аларның батырлыклары белән бәйле әйберләр. Уникаль ядкарлар арасында, мәсәлән, Фәрит Яруллинның хатлары, әлеге хатлар 1942-43 елларда аның тормыш иптәшенә багышлап язылган һәм тылда калган иҗатташларына. 1939 елда Фәрит Яруллин Габдулла Тукай әкияте мотивы буенча Шүрәле балетын иҗат итә. Спектакльне сәхнәгә чыгарырга әзерләнгән чорда Бөек Ватан сугышы башланып китә. Нәтиҗәдә 1941 елның 24 июлендә Фәрит Яруллин Совет армиясе сафларына алына һәм хәрби пехота мәктәбенә керә. Алар арасында иң кызыклысы булып Фәрит Яруллинның 1941 елда эшкәртә башлаган сугышы башланганда Шүрәле балетын эшкәртүне, аны сәхнәләштерүне дәвам итү мәсьәләсен кузгаткан, аның кечкенә генә язмасы да саклана. Уникаль экспонатлар арасында шулай ук Шүрәле балеты, ул безнең 1941 елның мартында сәхнәләштерелә. Шулай ук танылган композиторлардан Мәсгуд Латыйпов, Захит Хабибуллинның сугыш чорында төшкән фоторәсемнәре, аларның полк дивизия оркестрлары, алар җитәкчелек иткән полк дивизия оркестрларының фотосурәтләрендә күрергә мөмкин. Захит Хабибуллинның иҗат эшчәнлеге күзгә күренеп үсә барганда Бөек Ватан сугышы башлана. Композиторга башта кулына көрәк тотып, көзге салкын көннәрдә каткан җирне актарырга, окоп казырга туры килә. Аннан соң солдат шинелен кия, хәрби техниканы өйрәнә. Ләкин Захитка сугыш кырына китәргә туры килми. Ул Казанга кайтарыла һәм иҗат эшенә тотына. Безнең Татарстаннан киткән 6 композиторыбызның берсе Фәрит Яруллин сугыш кырында һәлак була. Ул дивизия командиры итә. Захит Хабибуллин безнең бер генә ел хезмәт итә. Ул аны Тукай юбилейлар белән бәйле рәвештә тулга чакыралар. Иң узак хезмәт иткән композиторыбыз ул Әнвәр Бакиров. 1939 елда Кызыл армия рәтләренә чакырыла һәм 1946 елда гына демобилизацияләнә. Иң яше Алмаз Мунасыйпов, ул 18 яшьлек егет булып соңрак сугышка керә безнең һәм сугыштан соң иң танылганы ул инде менә патриотларга безнең сугышта катнашкан Муса Җәлилгә мәсәлән һәм башкаларга башлаган үзенең симфонияларын, әсәрләрен иҗат итә. Безнең исә бу мөхтәрәм шәхесләре безнең батырлыкларын онытырга хакыбыз юк. Алар мәңгегә безнең йөрәкләрдә. Җырларым сез шытып йөрәгемдә, ил кырында чәчәк атыгыз. Күпме булса сездә көч һәм ялкын, шул кадерле җирдә хакыгыз. Бөек Ватан сугышы елларында халыкның һәм сугышчыларның рухын күтәрүдә әдәбиятның роле зур була. Тик язучылар тылда калмый, илебезне саклау өчен яу кырына китә. Сугышта республикабыздан барлыгы 124 язучы катнаша. Шуларның 34-е яу кырында һәлак була. Һәр язучы иҗатында сугышны зур фаҗига буларак чагылдыра. Алар яу кырында да иҗат итүләрен туктатмый. Сугышның беренче елларында ук татар китап нәшрияты чыгарган сәяси әдәбиятның гомуми тиражы 2 миллионнан артып китә. Казан СССР матбугатының иң әһәмиятле үзәкләренең берсенә әверелә. Шәһәрдә вакытлыча берничә үзәк газета да чыга. Ләкин күпчелек редакцияләрнең хезмәткәрләре эш урыннарын ташлап фронтка китеп бара. Сугышка киткән күп кенә язучылар фронт газеталарында эшли. Фронтта татар телле матбугат 1942 елның июлендә чыга башлый һәм укучылар арасында бик тиз популярлык казана. Сугыш чорында татарча 16 фронт газетасы нәшер ителә.
Язучылар үзләренең ялкынлы сүзләре, ватаныбызга карата мәхәббәт, тугрылык, ышаныч белән сугарылган әсәрләре аша солдатларның йөрәгенә үтеп керергә, аларны рухландырырга тырыша. Сугыш никадәр генә фаҗигале булмасын, татар язучылары бер генә минутка да ватан, халык, үз намуслары алдындагы бурычларын онытмый, үлемсез әсәрләр тудыра. Туган якларга әйләнеп кайткан язучылар әдәби сафларга басып, иҗат эшчәнлекләрен дәвам иттерә. Алар яу кырында күргән кичергәннәренә таянып, төрле жанрларга мөрәҗәгать итә. Сугыштан соңгы елларда туган әсәрләрдә солдатларның батырлыклары, тыныч тормышта яшәүчеләрнең фидакарьлекләре яктыртыла. Дистәләрчә романнар, повестьлар, хикәяләр, поэмалар, шигырьләр языла. Бөек җиңү көнен якынайткан бөек шәхесләрен һәр милләт тә кадерли. Башкорт әдибе Мостай Кәрим истәлегенә багышлап Ярлыкау фильмы төшерелде. Кинокартина шушы көннәрдә киң җәмәгатьчелеккә тәкъдим ителде. 1700-дән ашу копия һәм әлбиттә без тулкынланабыз. Бу безнең иң зур эшебезнең береһе. Буга тиклем мин бундай зур эшләр эшләгәнем юк иде, зур фильмнар төшергәнем юк иде. Әлбиттә без уга тиклем Мостай Кәрим буенча үз тагынды төшердек. Минем яраткан фильмнарымның бере Өфенән һөю менән, Буран һәм Ел гаиләһе фильмдары. Бұл эшкә килгәндә инде әлбиттә актуаль. Беренчедән без сыгабыз прокатка зур байрамдар алдынан, 9 май алдынан, икенчедән бик актуаль тема күтәрелгән, ысын тормышка таянып язылган тема бул. Мостай Кәрим һугыш вакытында сынлап та шундай хәлде күргән, белгән һәм шуңа күрә бул әсәрдә ул оҙаҡ кына исендә тотып йөрөгән һәм 2006 елда гына язып сыгара. Режиссер вакыйгалар сугыш жырында барса да, алгы планга гомум кешелек кыйммәтләрен чыгаруны хуп күрдек ди. Мин уйлыйм, бу фильм яшьләргә генә түгел, бары халыкка, гаиләләргә дә багышлангандыр, чөнки монда ниндәйдер гел зур темалар күтәрәбез. Фильм һугыш турында түгел, фильм яшьләр турында, фильм мөхәббәт турында һәм нисектер дуслык турында һәм үзара һөю һәм һөю турында инде. Шуңа күрә бу темалар мәңгелек темалар һәм мин уйлыйм барына ла якын булыр. Әлеге фильм аша Мостай Кәрим исеме бар дөньяга тагын бер кат яңгырашалар. Аның белән бергә бөек җиңү мәсьәләсе дә кузгатылыр. Яшьлек, дуслык һәм мәхәббәт төшенчәләре дә өскә калкып чыгар. Бөек җиңү. Ул данлы ватаныбыз тарихының иң күренекле вакыйгасы. Халыкның кырыштай нык рухы, каһарманлыгы күрсәткече. Барыгызны да әлеге бәйрәм белән ихластан тәбрик итәбез. Шушының белән тапшыруыбыз ахырына якынлашты. Без бүген 9 май җиңү көне. Бәйрәм уңайыннан республикабыз башкаласында үтүче чаралар, сугыш чорында әдәбият һәм матбугатның әһәмияте хакында сөйләштек. Сез Татарстан 24 каналында туган тел тапшыруын карадыгыз. Сезнең белән Гөлүсә Сыңгатуллина булды. Сау булыгыз, киләсе очрашуларга кадәр. Чуваш челги бурчухне, тынже путмейді. Куда мумелись, истяму И туган тел, и матур тел, әткәм әнкәмнең теле.